Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Баласын тудырган тәрбияләргә теләмичә олы бәби бишегендә тагын бер бала калдырдылар. Быел Тукай районының 5 алдынгы компаниясе 100 мең сум премия белән бүләкләнде. Аларның берсе ярыш хуҗалыгыннан Фәнис Шәмсиев белән Римма Әхмәтова очрашты. Шолы бәби бишегендә тагын бер балам 18 ноябрьдә төнге 12 тулганда хезмәткәрләр бүлмәсенә сигнал килә. Балага 2 ай тирәсе була, әни кеше янына подгузниклар, сөт шешәсе һәм язу куеп калдырган. Быел бу инде Чаллыда 3нче шундый очрак. Баланы бәби бишегендә калдырган өчен ана кеше җинаять җаваплылыгына тартылмый. Хатын-кыз үз хукукларын ДНК анализы ясап яңадан кайтара ала. Хәзер баланың киләчәге хәл ителә. 30-нчы комплекста урнашкан Татар почмагы бульварга әйләнде. Шишкин бульварын шулай атаганнар. Ул урында мәдәни чаралар, музыкаль кичәләр узган, соңрак барысы да онытылган. Комплекста яшәүчеләрнең күбесе бульварның исемен дә яңа гына белгән. Бульварны төзекләндерүгә быел керештеләр, проект гамәлгә ашмаска да мөмкин иде. Әлеге җирдә эшмәкәр күп фатирлы йорт салырга теләгән, әмма шәһәр аның белән уртак тел тапкан, икенче урында җир бүлеп биргән. Хәзер 30-нчы комплекста яшәүчеләр өчен ял итү урыны әзер. Бирдә утыргычлар, яктырткычлар урнаштырганнар, җәяүле юллары төзегәннәр, яшүсмерләр һәм балалар өчен спорт мәйданчыклары бар. Бәдрәф белән булган проблеманы да чишкәннәр. Монда торган кешеләрнең бөтен сүзләре самый бер генә сүз калды инде аңлашылмаган. Бәдрәф кирәк иделәр. Аның турында инде алдарак сөйләшкәннәр, якындагы торган магазиннарга кешеләрне бер сүзсез кертәчәкләр. Мин үзем монда беренчедән булып торам, уже 71 елдан бирле. Бульвар шой. Birinci gündən birlə yaşayıb qadam. Xədir biz birinci dunğa çıxdıq, şkolunun fantaminliğini, Beytnası'da şkolunun. Xədir şundan birlə yaşayıb. Yok, kuyar yerdə yok, düşürgə də jıraq. Җәмәгать урыннарын төзекләндерү программасы 2018 елда да дәвам итәчәк. Якын арада мәйданнарны сайлый башлыйлар. Начиная от набережной Табеева, она тоже требует своего дальнейшего обустройства и благоустройства. И заканчивая ряд скверов и парков, которые в городе есть. И бульвар юных ленинцев, и другие есть. У нас там целый перечень. Мәйданнарны финанс ягын карап сайлаячаклар, түрәләр төзекләндерәсе объектлар 2017 ел белән чагыштырганда кимрәк булмасын өчен тырышачакбыз диде. Агымдагы елда төзекләндерүгә 400 миллион сумнан артык акча киткән. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Татарстанның иң яхшы комбайнчыларына 100 мең сум премия бирелде. Республика хөкүмәтенең мондый юмарт бүләгенә 100 кеше лайык булды. Җиңүчеләр арасында Тукай районыннан да 5 механизатор бар. Иң алдынгы комбайнчы исемен алу өчен алар ничек эшләгәннәр, нинди күрсәткечләргә ирешкәннәр. Бүген безнең хәбәрчебез ярыш хуҗалыгы механизаторы Фәнис Шәмсиев белән очрашты. Фәнис Шәмсиев көн сайын 70-80 гектар игенне тиземләргә салган. Ул Тукай районының иң яхшы комбайнчысы. Корал эшләр ирмактаныр ди халык. Эшләргә әйбәт техника, кеше өчен дип ясалган техника. Менә минем бөтен урган мөмкинлек компьютер күрсәтеп тора 3600 гектар. Көнне күрсәтә, бер көнгә күпме урганында күрсәтә. СКУ-1 үзйөрешле универсаль ургыч. Россиядә җитештерелә торган иң заманча тиз йөрешле комбайн. Уру җайланмасының киңлеге 7 метр. Егылган игеннәрендә кистерә ала. Фәнис яңа комбайнның техник мөмкинлекләрен, уңайлылыгын мактап туя алмый. Пчаклар скоростной, зур тизлектә где-то 12-13 км сәгать белән барам мин, кисеп бара. Уртага сала, кирәк икән уң якка сала, кирәк икән сул якка сала. Иштән автоматически кнопка белән генә күчерелә полотналар. Суда алай теге әйбер белән дә әйләндерәс түгел. Бөтенесе гидромотор белән әйләнә. Берни дә сипни передачалар юк, ремень передача юк. Кыш көне Фәнисның комбайны аның яңа байлар авылындагы утарында тора. Шулай ышанычты ди хуҗалык җитәкчеләре. Авылдашлары һәм хезмәттәшләре тырыш ирне хөрмәт итәләр. Быел хуҗалыкка 50 мең сетнер уңыш алдык. Бу бик зур күрсәткеч инде. 36-37 сетнер 1 гектардан уңыш чыкты. Егетләребез иртә таңнан караңгы төнгә хәтле эшләделәр. Берсендә аерып кына торып булмый, барсы да мактаулга лаек аларның. Фәнисның әтисе Раилага да комбайнчы булган, икесенә бергә 50 елдан артык стажлары бар. Үсеп килүче уллары Рәмис белән Дәниф тә комбайн йөртә беләләр икән.
Тырышып эшләсәң, авылда бик яхшы яшәргә була, ди алдынгы механизатор. 100 000 сум премияга килгәндә, алар аны гаиләгә тоталар. Принтер һәм сканер алганнар. Калганы кыш бабай бүләкләренә. Рима Әхмәтова, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Чаллыда икенче тапкыр практик психология фестивале узды. Ярчалы Дәүләт педагогия университеты бинасында 50-дән артык белгеч һәм 400-дән артык шәһәрдәшебез җыелды. Фестивальдә 50-дән артык мастер-класс узды, темалары төрле. Үзең өстендә эшләүдән башлап гаиләдәге мөнәсәбәтләргә кадәр. У нас от психиатрии, и психиатр выступал вчера уже, до детско-родительских отношений, и даже до педагогических. То есть у нас даже представлена гуманная педагогика, то есть как мотивировать ребенка, например, на учебу, то есть и решать какие-то проблемы детско-родительские тоже. Уеннар, тренинглар бию аша фестивальдә катнашучылар үзләренең эчке дөньясы белән мөнәсәбәт урнаштырырга өйрәнде. Мы пришли на тренинг «Как снять стресс», как научиться расслабляться в наше время, когда ты каждый день куда-то бежишь, стремишься к чему-то, очень сложно найти какую-то внутреннюю гармонию, спокойно уснуть. Вот, надеюсь, научусь и поймем все мы, как снимать стресс, как научиться расслабляться. Проблемаларны тулысынча хәл итү өчен бер очрашу гына җитмәскә мөмкин. Әмма фестивальдә проблеманы билгеләргә, сәбәпләрен ачыкларга ярдәм итәләр. Гүзәл Шихапова, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Чаллыга янәдән Пегановлар умарталыгыннан сатучылар килде. Алар КамАЗ мәдәният йортында ярминкә оештырды. Атна азагына кадәр шәһәрдәшләр натураль продукт сатып алырга мөмкин. Пегановлар Чаллыга еш килә, үзләрен ышанычлы сатучы итеп танытырга өлгерделәр. Бу юлы алар балның 40-тан артык төрен алып килгән. Натураль баллы продуктны Адыгея, Башкортстан, Краснодар өлкәсенең Кояшлы районнарыннан җыйганнар. Сатып алучылар балның тәмен урында ук бәяли ала. Сатучылар исә һәр чакта киңәшләр белән ярдәм итәргә әзер. Сатуда юкә, каштан, карабыдай, акация һәм башка баллар бар. Мед белая акация – это мед светлый, который содержит большое количество фруктозы и всего 10% сахарозы. Гречка – это король медов, содержит большое количество рутинок. Каштан балы берничә ел дәвамында сыек хәлдә сакланырга мөмкин. Балның тәме кортларның нектарына кайсы үсемлектән җыюына бәйле. Мед каштановый и грецкий орех – это южные меда. Эти меда горькие по сравнению с другими медами. Они содержат природный иод, содержат витамин С, витамин К, много дубильных веществ и минералов. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар 26 ноябрьгә кадәр иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Бүгенге әмнәшләр кичләрегез минутсын сабылыгыз. С 21 по 26 ноября состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Только до 26 ноября. Возьми норку в рассрочку от 2500 рублей в месяц без переплаты и первоначального взноса от фабрики Ангелина Сэм. Выставочный центр «Экспокама». Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 13 по 19 ноября в ДК КамАЗа. При покупке 1 килограмма меда, килограмм цветочного меда в подарок. Хотите, чтобы ваш ребенок развивал логику, воображение, был усидчив, имел фотографическую память и стремительно добивался всех высот? Тогда приходите в учебный центр «Смарт» на занятия по ментальной арифметике, и уже скоро вы заметите у вашего ребенка аналитическое мышление, уверенность в себе, быстрый и гибкий склад ума. Учебный центр «Смарт», проспект Чулман, дом 36-7, телефон 78 48 48.